Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu Ta'alaның сәламе, рахматы һәм бәрәкәте барчабызга да ирешсә иде дигән теләктә имамнан сырык дигән тапшыруны башлап җибәрәбез. Әлбәттә инде сездән килгән күп сораулар, әлхәмдүлилләһ, без аларны карадык, имамнарыбызга тапшырдык. Бүген без аларны анализлап сезгә җиткәргә тырышырбыз. Ә инде калган сорауларыгызны узнаем у имама собачка.кызу.ру дигән электрон адреска юллый аласыз. Инде бүгенге тапшыруга килгәндә, хөрмәтле тамашачыларыбыз, безгә бүген Биектаудан кадәр төшкән дип әйтик әле. Биектау районының имам мөхтәсибе Тәлгать хәзрәт Гайфуллин. Тәлгать хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Бик күп сораулар килеп иреште. Инде бисмилла әйтеп башлап җибәрик. Беренче шундый сорау: ире үлгән хатынга кияүгә чыгарга ярыймы? Туганнар гаип белән каралган шикелле тоела дип язган безгә бер тамашачыбыз. Алхамдулиллахи раббил аламин ва салату ва саламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи аҗмаин. Иң авал шушы дөньяны күкләрне яраткан Аллаһ Субханаһу ва Таалагә хәмдәр бу шөкрләребез булса иде. Пәйгамбәребезгә Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламга салаватларыбыз, сәламнарыбыз булса иде. Инде менә шушы сорауга җавап буларак шәригать бар. Шәригать, гырыф-гадәтләр бар безнең, шулай бит инде. Пәйгамбәребез алейһиссәлам безгә аңлатып калдырган, хатын-кызның ире үлсә, 4 айдан соң гына кияүгә чыга ала. 4 ай үткәннән соң кияүгә чыга ала. Һәм инде безнең татарларның гырыф-гадәте буларак 1 елдан соң, инде менә 1 елын үткәргәннән соң кияүгә чыгалар. Инде монда табиблар да менә шушы сорауны өйрәнгәннән соң, хатын-кызда 4 айга хәтле башка үлгән ирнең клеткасы кала икән. Менә шушы чыгып бетсен өчен, чистарынып бетсен өчен, менә шушы 4 ай бирелә икән. 4 ай шәригатьтә шушындый законы бар. Монда туганнар гаип белән караган шикелле дигән өлешкә инде бераз психологик яктан да килсәк, менә чыннан да шәригатьтә без генә түгел, хәтта безнең якта яшәгән гырыф-гадәт тә моны нормаль күренеш дип әйтик инде. Кабаттан кияүгә чыгуны. Монда нинди киңәш биреп була, менә теге туганнарга нинди киңәш биреп була, шул хатын-кызга дип әйтик инде, әйбәт күз белән карасыннар өчен. Кичексез бит инде хатын-кыз гомумән ир кешедә, хатын-кызда парлы булырга тиеш бит. Әле ул яшь вакытында кеше көчле бит инде, име? Ә бит олайгач бер-береңә ярдәм итү дә андый нәрсә бар, име? Аннары кеше авырып китергә дә мөмкин. Парлы яшәгәндә барыбер матур гаилә була. Аллаһ та шулай яраткан, Аллаһ та рөхсәт иткән. Әгәр дә ирең үлә икән, хатының үлә икән, кияүгә яисә өйләнергә рөхсәт итә. Монда бернинди дә гаибе юк. Әмма кабатланып әйтәм, менә 1 ел үткәргәннән соң безнең татарларның 1 ел үткәргәннән соң, еллыгын үткәргәннән соң кияүгә чыгалар. Шунда бер гадәте бар. Монда инде менә сорау әлбәттә ире үлгән хатынга, ягъни хатын-кызга әгәр дә аның ире үлсә кияүгә чыгарга ярыймы дигән инде. Шул ук нинди кагыйдә дип әйтик инде, әгәр дә Аллам сакласын берәр ирнең хатыны үлсә, ниндидер шундый шәригатьтә сроклар бармы? Әгәр дә ир кешенең хатыны үлә икән, шәригатьтә андый сроклар бирелми, юк андый сроклар, чөнки ул ир кеше бит инде бала таба алмый, шуны белән бәйле хатын-кызның. Монда ир кеше кайчан тели, шушы вакытта инде әгәр дә аның пара табылды икән, ул шушы вакытта өйләнә ала. Икенче сорауга күчсәк тә буладыр. Намаз укымаган туганнар белән аралашыргамы? Дөньяви мәшәкатьләрдә булган кешеләр белән аралашырга кызык түгел дигән безгә бер тыңлаучыбыз менә бу чиракта инде бераз гына туганнар темасына күбрәк тукталсак иде, хәзрәт. Туганлык җипләре нәрсә ул гомумән динебездә? Динебездә туганлык җипләрен карасак, Пәйгамбәребез алейһиссәлам шул хәтле туганнар турында, күршеләр турында шул хәтле күп сөйләгән бит, име? Туганлык җибен үзгән кеше Аллаһ Тәгалә белән җипне үзә дигән мөгамәләне үзә. Ягъни туганлык хисен
бер кайчан да үзергә ярамый. Име һәм әйе бүгенге көндә шушындый туганнар бар, бәлки мәсәлән туйга чакыралар, туган көнгә чакыралар, анда аракы булырга мөмкин. Һәм мусульман кеше уйлый инде, карале ничек микән анда аракы эчәләр, барый микән, юк микән дигән дә сораулар бирәләр, име. Пәйгамбәрбез галәйһиссәламның тормышын карасак, Пәйгамбәрбез галәйһиссәлам пәйгамбәр буларак, расул буларак бит инде ул фәрештәләргә килмәгән. Ул бит инде гарәпләрнең иң түбән дәрәҗәдәге булган гарәпләргә килгән. Алай шулай бик күп харам эшләгәннәр, гөнаһ эшләгәннәр. Ул вакытта харам гөнаһ булмаган, әмма ләкин бик түбән дәрәҗәдә булганнар алар, име. Шуларны чыгарыр өчен, шуларны тәрбияләр өчен Пәйгамбәрбез галәйһиссәлам җибәрелгән һәм ул аларны чыгарган вагазы белән, дәгъваты белән. Без дә әгәр дә шушы мисал буларак Пәйгамбәрбез галәйһиссәлам мисалын карап, шулай итеп шушындый ният белән барсак, бер Аллаһ Тәгалә турында бер сүз әйтим әле, бер вагаз әйтим әле, бәлки берәр кешене арасыннан уятырмын дип, шушындый бер ният белән барса, ул бик күңелле була. Әгәр дә мин дә барам анда аракысын эчәм дип андый ният белән барса, Алла сакласын, аңа гөнаһ була. Әгәр дә ниятен үзгәртеп, шушындый бер вагазын кертсә, ул күркәм бер хәл булыр иде. Гомумән менә монда бит инде аралашыргамы юкмы дигән көндәлек тормышта. Көндәлек тормышта да аралашырга кирәк. Көндәлек тормышта да нинди генә кеше булсын, начар кеше, яхшы кешеме, намазлымы, намазсызмы, бу очракта һич шиксез аралашырга кирәк. Ярыймы ана түгел, мин кирәк аралашырга. Асыл максатыбыз халыкны, кешене, туганны уятырга, дингә чакырырга. Менә мин дә шул сезнең яктан чыгып, менә дөньяви мәшәкатьләрдә булган кешеләр белән аралашырга кызык түгел дигәннән чыгып караганда, кеше бит инде үзе дә дөньяви мәшәкать, нинди генә мөселман булмасын, аның үзендә дөньяви мәшәкатьләре бар бит инде бер караганда. Һәм аннан соң, әгәр дә син үзең генә намазда икән, туганнары намазда түгел икән, димәк, бездә ниндер мәшәкать үзебездә бар, никтер безнең туганнарыбыз дингә килми. Безгә аларга дәгъват кылырга кирәктер бит. Һич шиксез, монда Пәйгамбәрбез галәйһиссәлам бер хадисе бар. Пәйгамбәрбез галәйһиссәлам әйтә, Аллаһ Тәгалә фәрештәгә әмер итә икән. Фәлән җирлекне юкка чыгар дип әйтә. Һәм фәрештә бара да юкка чыгармакчы була, күрә анда бер кеше гыйбадәт кыла, намаз укый бүлмәсендә. Аллаһ Тәгаләгә шушы информацияны җиткерә, мәгълүматны бирә. Анда бер мусульман бәндәсе бар икән, гыйбадәт итә икән, юкка чыгармыйк мәллә дип. Аллаһ Тәгалә әйтә, шушы йорттан башлады. Һәм юкка чыгаралар. Ник шушы йорттан дигән сүз, ул үз бүлмәсендә генә утыра. Бер кешегә дә ислам динен җиткермәй. Аллаһ Тәгалә турында сөйләмәй. Үзе генә гыйбадәт итә, күршесенә, туганына шушы мәгълүматны бирмәй. Шуңа күрә инде бу да бер безгә мисал буларак туган кешегә җиткерергә кирәк. Андай мисаллар бик күп ул. Мәчет янында яши, 5 вакыт намаз фарыз булганын белми, белгән булсам күптән килер идем дигән кешеләр дә бар. Шуңа күрә һичшиксез аралашырга кирәк. Аллаһ Тәгалә турында җиткерергә кирәк. Театрда и каһәр суккан, каһәр төшсен дигән репликалар була. Аларны әйтергә ярыймы? Бу инде теге уйнаучы кешедер. Театрда ишетелә инде андый каһәр суккан татарларның гомумән элек татарлар шулай итеп сүгенгәннәр дип әйтим микән инде. Каһәр суккан ул Аллаһ Тәгаләнең Әл-Каһәр дигән исеме бит инде. Теге куәтле дигән сүз. Шушындай бер мәгънәдә килә, көчле, куәтле, Әл-Каһәр. Һәм Аллаһ Тәгаләнең каһәре суккан дип суксын дигән шушындый бер сүзләр әйтелә, әмма ләкин минемчә бик дөрес түгел.
сүзләр, чөнки әгәр дә кеше ниндидер сүзне ычкындыра икән, әйтә икән, ул дога шикелле бара. Шушы дога аңа барып җитәргә мөмкин, Алла сакласын, бер газабы булырга мөмкин Аллаһтан. Безнең инде күбрәк татарларның элегрәк тә ишеткән бар микән, теге сүгенгәндә яисә берәр ачулык килгәндә син Куран хафиз бул дип теге ачуланганнар. Син шушындый бер яхшы кеше бул дип ачуланганнар, име? Яхшы сүз белән. Шушы кеше ачуланганда аның бит дугасы бик көчле була. Шушы дуга тәэсир итә. Әгәр дә яхшы сүз белән без аны әйтәбез икән, иншалла яхшылык белән аңа тәэсир итәчәк. Ул кеше ничектер яхшы якка алмашачак, иншалла. Менә ни сез әйткән төштә иманыңны укытам дигәндә бездә әле ни бар иде теге. Ах, малай иманыңны укытам әле синең дигән. Бездә моны ничектер бер хәзрәт белән бер вакыт төбенә төшә башлагач, иман кәлимәләрен укытам, ягъни шулай ук яхшы сүз белән әйтелгән, яхшы ният белән әйтелгән, ул теге бер ничек тә сүгү дә түгел, ните дә түгел, ачушыга икән. Татарлар элек-электән теге иманыңны укытам әле дип сүгенсәләр дә, ачылсалар да сезнең кебек инде бу теге иман кәлимәләрен кабаттан искә төшерәм дигән сүз белән генә кайткан. Хәзрәт икенче ягы бар. Бездә инде гомумән татарларда бүтән дин әһелләренең сүзләре кергән сүгенүләре дә бар бит инде. Мәсәлән, шукынып кит. Тагын әсемдә шундыйрак андый сүзләрне бездә теге кулланырга ярыймы? Без бит аны начар мәгънәдә әйтәбез. Әйе, минем фикеремчә, үземнең фикеремне генә әйтәм, мин андый сүзләрне кулланмаска кирәк. Үзебезне өйрәтергә кирәк яхшы сүзгә, салаватка, дугага, бер яхшы бер әйткәндә дә мәгънәсе яхшы булсын. Моның бик без үзебезнең телебезне, йөрәгебезне гел шуңа өйрәтергә тиешбез. Ачу чыкканда шушы сүзләр атылып чыксын бездә. Ник дигәндә, чөнки Газраил фәрештә килгәндә, үлем алдыннан Газраил фәрештә алып китә бит инде рухыбызны, бик тәнебезгә, рухыбызга бик авыр булачак. Шушы вакытта авыр булганда безнең Аллаһның сүзе яисә салават очып чыгарга тиеш. Әгәр дә имансыз китәбез икән, яләнде икән сүгенергә, мәсәлән, урамдагы кеше сүгенергә, ул сүгене белән үләчәк. Сүгене сүзе белән үләчәк. Әгәр дә ул дугага өйрәнгән икән аның теле, йөрәге, име, ул дуга белән китәчәк шушы тормыштан. Ул бик мөһим бер нәрсә. Шуңа күрә әгәр дә андый безнең привычка дип әйтик, гадәтебез андый булса, үзебезнең гадәтебезне яхшылыкка әйләндерергә кирәк, яхшы сүзләргә әйләндерергә кирәк. Ул бик авыр ул. Теге ачуланган чакта үзеңне тыеп калу бик авыр нәрсә бит инде. Әмма ләкин Пәйгамбәрбез алейһиссәлам шуңа өйрәткән безне. Шуңа вагазлаган безне. Шуннан да менә искә төшереп киләсем килә, мөселманның хәле гаҗәп дигән бер шундый хәдис бар бит, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Начарлык килсә дә ул әлхәмдүлилләh дип әйтә, шөкр кыла ди. Яхшылык килсә дә әлхәмдүлилләh шөкр кыла ди. Шуңа күрә инде шуннан да бер караганда хәдисне укыйбыз, аңлаган кебек булабыз. Менә сез әйткәч, хәзер инде практик якта күчергәндә, гамәли якка күчергәндә, хәтта ки менә теге шушы иман кәлимәләрен укытам дигән анда, яки анда менә Коръан хафиз бул дигәндә әле беренче тапкыр ишеттем. Бик күркәмниләр җәмәгать, әйдәгез без моны үзебезнең кырылларыбызга алыйк, шуңа күрә бу безнең теге бер фишкабыз булсын, татар инде теге современный теге телдә әйткәндә дип әйтик. Хәзрәт, алдагы сорау, йоклап булмаудан нинди дуга укырга? Гомумән Пәйгамбәрбез алейһиссәлам безгә бит инде йоклар алдыннан берничә әйбер өйрәткән. Иң беренче чиратта йокы яхшы булсын, йокы яхшы гына түгел, саваплы булсын дигән бер төшенчә бар, име, әҗер савап килеп барсын. Пәйгамбәрбез алейһиссәлам әйткән, йоклар алдыннан тәһарәт ал, ниятләп йоклар өчен тәһарәт ал дигән. Тәһарәт алып йокласаң, фәрештәләр синең өчен истигъфар әйтерләр дигән. Һәм Пәйгамбәрбез алейһиссәлам әйткән, йоклар алдыннан кулыңны шулай итеп куй да, бер әлхәм, 3 кул хуалла, бер фәләк, бер нас укып, бүтән тәнеңне сыпыр дигән.
шушы гамәлләрне эшләсәң, аның менә йокы да, башка галәмнәр дә безгә тәэсир итмәячәк. Ягъни йокыбыз әйбәт булачак, иншаллах. Теге ишеткән бар иде, түгел инде хадисләрдән беләбез бит инде, кем йоклар алдыннан Бакара сүрәсенең 2 соңгы 2 аятын укый, ул аңа җитә дигән, яки анда Аятул Курси укый дигән. Шулай ук инде хадисләрдә ишеткән булды, кабер газабыннан сакланыр өчен Мулк сүрәсен укый дигән, менә йоклар алдыннан. Гомумән сөннәт ягыннан без йокы хәерле булсын өчен генә түгел, гомумән йоклар алдыннан мөселманның гадәте нинди булырга тиеш? Чөнки тагын бер ишеткәнем бар хадис, кешелек өчен дуа кылмыйча, теге бөтен мөселманлык өчен, бөтен кешелек өчен дуа кылмыйча яткан, ятмагыз дигәндә хадис ишеткәнем бар. Ягъни бик күп хадислар шунлыкта, менә әйдәгез мөселманның әдәбе буенча үзебезгә бер гадәт кертик, йоклар алдыннан нәрсәләр без эшләргә тиеш. Беренчедән без тахарат алып, менә аңладык. Кабатлы генә бөтенесен нәрсәләр эшләп була, гомумән нинди изге гамәлләр кылып була. Йоклый алмый торган кеше булса, ана вакытта күп дигәннән ата. Гомумән әгәр дә кеше йоклый алмый икән, беренчедән инде ул соңгы намаз бит инде безнең шул ястү намазы укыйбыз. Ястү намазы шунлыкта ястү намазыннан соң хадисләрдә килә, Пәйгамбәрбез галәйһиссәлам Табарак Мулк сүрәсен укыган бит инде. Шушы сүрә укыган кеше кабер газабыннан Аллаһ Тәала аны коткарыр. Иншаллах, шул булсын. Иншаллах, кабер газабы бит инде беләбез 2 әйбердән булырга мөмкин. Ул әгәр дә истинҗа кылмаса һәм гайбәт сөйләсә, ул очракта Аллаһ Тәала кабер газабын бирер дигән. Шушы газап булмасын өчен Мулк сүрәсе укыла. Аннары инде витр намазы бар. Ул витр намазы тахаҗҗудка калдыралар бит инде. Күп галимнәр әйтә, тахаҗҗудтан соң витр намазы укыла, яисә йоклап калап дип курыкса, шунда ук ястүдән соң укып куйсын дигән галимнәр дә бар. Аннары инде шул без йоклар алдыннан кабатланып әйтәм, тахарат алабыз. Теге Аллаһтан искә төшерәбез, дугалар кылабыз, Аллаһтан сорыйбыз. Һәм инде менә шушы Әл-Хам, Кул хуаллаһу, Фалак, Наслар сүрәсен укып, сыпырып йокларга ятабыз. Кыскача гына әйткәндә, шушы рәвештә кылсак инде бик шәп булыр иде. Пәйгамбәрбез галәйһиссәлам сөннәтен үтәр идек, иншаллах. Иншаллах, шул булсын. Хадисләрдә күп килә, аның тәртибе дә күп, әмма ләкин без үзебез шулай эшлибез. Кыска гына әйткәндә. Ул Фалак Насны укып, теге үзеңне шүкрү дигән сыпырып алу. Сыпырып алабыз, бөтен тәнне шулай итеп йокларга ятабыз. Иншаллах, инде шулай итеп эшләгән кешегә йокысы тәмле булыр, бәрәкәтле дә булыр, һәм сөйкеше саваплы да булыр, чөнки бөтенләй берсенеке туры киләчәк. Хәзрәт, инде йокы соравыннан ерак китмәйчә, бәлки шул кеше биргәндер, бәлки бүтән кеше биргәндер, озак йоклау гынахмы? Мәсәлән, 12 сәгать тиелгән. Гомумән Пәйгамбәрбез галәйһиссәлам озак йокларга кушмаган бит инде. Үзе дә озак йокламаган, кушмаган, һәм инде йоклаганда да озак йокламасын өчен алар бит инде бер простыня шикелле генә, ташка бер простыня шикелле әйбер җәйгәннәр. Шушындый рәвештә йоклаганнар. Ник дигәндә, каты әйбер өстендә йокласаң, озак йоклап булмый. Берничә сәгатьтә йокың туя. Аңа күрә инде һәрбер исраф булган вакыт ул гынахка керә. Гынах әгәр дә кеше вакытын исраф итә икән, бәлки авыру кеше булса инде, ул чиракта сүз дә юк, кеше терелергә тиеш, йокларга тиеш. Булай 12 сәгать инде ул бик күп. Шулай бит. Галимнәр әйтә, безнең нидә сәгать 10-да ят, эштә тор дип. Эштә тор, ул инде тахаҗҗуд намазы, тахаҗҗуд намазын укыганнан соң инде өйләдән соңда кәйлүлә дигән бар бит инде, шушындай бер сөннәт, бер 40 минутка хәтле ятып алалар өйлә намазыннан соң. Шул җитә дип мин уйлыйм. Кемнең шул мәсәлән
кәйлүләгә вакыты калмый, алар сәгать 3-тә торганнан соң тәһәҗҗүд укып, шушы кәйлүләне өстәп тагын бер 4-кә кадәр йоклый алалармы? Йоклый алалар, Чөнки күп кеше бит инде эштә хәзер, обедта инде вакытта калмый дигәндәй мөмкинлек тә юк. Тәһәҗҗүдне укыды, мәсәлән, йокларга ятты, бүгенге көндә бит инде ул иртәнге намаз соңра укыла бит инде, кыш көне. Шуңа күрә инде ул иртәнге намазның фарызына хәтле йоклый ала. Иншалла. Бер аятны яңадан укысаң, сәҗдә сәхү кылыргамы? Бу инде намазда дип аңлыйм. Мәсәлән, әйдәгез, үзебез өчен генә күзалларына китерик. Әл-Хам сүрәсен укыдык, инде бер аятны укыдык, сүрә укый башладык. Һәм мәсәлән, бер аятны 2 тапкыр укыдык, килеп чыга өчен шулай бит инде. Бер аятны яңадан укысаң, шулай ярый микән? Аның өчен сәҗдә сәхү кирәкми. Әгәр дә кабатланып укый, мәсәлән, Алхамдулиллаһи раббил аламин дип укыды, яңадан Алхамдулиллаһи раббил аламин дип укый икән, аның өчен сәҗдә сәхү кылынмый. Сәҗдә сәхү хата җибәрде икән, бер аятны башлады, дәвам итә алмады, хаталанды, шушы вакытта сәҗдә сәхү кылына. Әйтегез алайса, тиз генә сәҗдә сәхү гомумән нәрсә ул? Намазда кылынамы ул? Намаздан соң ул? Сәлам әйткәчме ул? Ничек кылына? Нинди шартларда кылына? Тиз генә бер экскурс кына ясап алсак иде. Сәҗдә сәхү ясала намазда хата җибәрсәң. Хата җибәрдең икән, сәҗдә сәхү кылына. Хата төрле формада булырга мөмкин. Мәсәлән, нәрсәдер рукукны калдырдың, хата ясадың Кур'ан укыганда. Мәсәлән, ниндидер дуганы укымадың. Шушы вакытта гына инде сәҗдә сәхү ясала. Хата ясала икән, сәҗдә сәхү ясала. Мәсәлән, тәшәһүд әт-тахият укымады, ул бит ваҗиб, чыгып калды икән инде. Икенче утырышта мәсәлән искә төште, без сәҗдә сәхү белән генә аны итә алабыз. Теге кабаттан укыйсы юк инде аны. Юк, сәҗдә сәхү ясала. Ул кайчан кылына? Сәҗдә сәхү инде без җәмәгать рәвешендә укыйбыз икән, имам сәлам бирә уң якка. Сәлам биргәннән соң 2 тапкыр сәҗдә кыла. Аннары яңадан тәшәһүдкә утыра, әт-тахиятны укый, салаватны укый, сәлам бирә. Аның артыннан кабатлашлап, бөтен эшне кабатлый. Һичшиксез, аннан арттан торганнары бөтенсе кабатлый. Үзең укысаң? Шуңа күрә сәламны да бер якка бирелә. Үзең дә укысаң да шушындый тәртиптә эшләнә. Һәм бу намазның ахырында инде. Бу намазның ахырында. Кызыклы сорау. Тәмәке тарту гынахмы диелгән. Гынах булса, ни эшләп көнчыгышта яши торган ислам динен тотучы кешеләр тәмәке тартырга мөмкиннәр диелгән. Инде мин искә төшерәм, хәзрәт, әле шундый заманнар булды. Ул якларда бер нинди сериаллар төшерелмәсә дә, башка як кешеләре ул якларны күрсәтеп сериаллар төшергәләде бит инде. Кальяннар тарткан булдылар дигәндәй, һәм бик күп шундый тенденция китте. Менә мөселманнар тәмәке тарта икән, мөселманнар кальян тарта икән дип, бу да шушындыйрак сораудыр инде. Ләкин беренче өлеше бар, гомумән тәмәке тарту гынахмы? Аннан соң инде калганын карап китербез. Гомумән инде тәмәке Аллаһ Тәала безгә бит инде тәнебезне әманәт итеп биргән. Әманәт нәрсә дигән сүз? Без тәнебезне сакларга тиешбез. Ул бөтен яклап. Нинди ризык ашыйбыз? Аллаһ Тәала халал ризык биргән, харам ризык биргән. Зыян китермәсен өчен без зыян китергә тиеш түгел. Һичшиксез, тәмәке ул тәнебезгә зыян китерә. Әле бүген ул гына түгел, әле төрле тәмәкеләр барлыкка килде. Ул безнең легкилар үпкәләргә генә зыян китерми, әле ул акылга да зыян китерә торган тәмәкеләр дә бар икән бүгенге көндә. Әле мин яңа гына белдем шундый ниләр бар икән. Һәм инде ул зыян китергәч, күп галимнәр харам дип әйтәләр. Әмма бүгенге көндә шушындый бер сүз бар, мәкрух тахрим дигән. Мәкрух тахрим, ягъни харамга якын булган гамәл. Инде менә без шушы галимнәрнең сүзенә таянабыз. Безнең җирлектә гомумән
Татарстанның җирлегендә. Намаз укыган кеше әгәр дә тәмәке тарта икән, аңа таяк белән башына сугырлар. Ягъни харам дәрәҗәсендә безнең хәлдә. Әгәр дә күрәбез икән, намаздан теге чыгып тәмәке тарта икән, ул безнең өчен гаҗәеп бер әйбер. Безнең җирлектә, бәлки гарәпләр ягында алай түгелдер, әмма безнең катгый куелган. Ул рөхсәт ителмәй бездә. Менә бу сорауның икенчелешендә гөнаһ булса, нишләп көнчыгышта яши торган ислам динен тотучы кешеләр тәмәке тартырга мөмкин? Әйдәгез, мин сорауны үзгәртәм, хәзрәт. Берәр мөселман, берәр төрле гөнаһ яки шундый гамәл кылып, шул кешедән чыгып, ислам турында уйларга ярыймы? Гомумән, ислам камил бит инде, ул камил бер дин. Әмма динебез камил, алхамдулилла, әмма ләкин һәр беребез хаталы. Хатасыз кеше юктыр. Әмма шуңа күрә кеше бер гөнаһ ясады икән, ислам дине шуңа чакыра икәнен дип без ничек дип әйтим, теге уйларга тиеш түгелбез. Ислам динен тәмәкегә чакыра икән, ислам дине менә шушы гөнаһка чакыра икән дип әйтсә, ул дөрес булмый. Гомумән, әгәр дә кеше ниндидер гөнаһ ясады икән, ул шушы гөнаһ өчен үзе җавап бирәчәк. Бүтән якларда гарәпләр, төрекләр булсын, ниндидер гөнаһ ясый икән, алар үзләре өчен җавап бирәчәкләр. Һәрбер кеше үзе өчен җавап бирә, ләкин динебез аңа чакырмый. Беркайчан да гөнаһка чакырмый. Менә монда кызыклы бер сорау килгән. Алдагы сорау инде: ир-ат, хатын-кыз, ир-ат, хатын-кыз белән ниятсез яхшы кеше булу сәбәпле генә дуслар чагына аралаша аламы дип инде. Инде теге сорауга җавап кайтарганча, алдагы нигә килсәк, менә теге тәмәке тарту буенча, әгәр дә инде без чит илләргә карап аларның тәмәке тартуларын күрсәк, минемчә теге ул яктагы кешеләр безнең якка карасалар, һәм бездә бит офисларда да хатын-кызлар, ир-атлар бергә эшли, бәлки аларда, мәсәлән, метроларда аерым хатын-кызлар өчен аерым вагоннар, ир-атлар өчен аерым вагоннар. Аларда безнең якка карап, теге кара, автобуста бергә икән булар, офиста бергә икән булар, ярый икән бит дин буенча дип уйлап куймыйлар бит инде. Шуның кебек инде менә әйтмешли, кешегә карап кына теге дин турында уйларга ярамыйдыр. Ләкин хәзрәт инде әйдәгез тамашачыбызның соравына кайтыйк. Ир-ат хатын-кыз белән бер нинди ниятсез теге никахлашам дигән яки тагын нәрсә дигән яхшы кеше булса сәбәпле генә дип әйтгәндә, дуслар чагына аралаша аламы дигән. Безнең инде гореф гадәттә без аралашабыз бит инде. Әмма хатын-кыз ниятсез нәрсә дигән сүз минем уйлавымча мәсәлән кибеткә кердек. Аралашу бит инде. Хатын-кыз күп очракта безнең хатын-кызлар сата кибеттә. Шул мөнәсәбәт белән генә аралаша алабыз. Мәсәлән, кием сатып алабыз, ризык сатып алабыз, әмма хатын-кыз сата икән. Әгәр дә күрешеп, теге аерым күрешеп, шушы хатын-кыз теге минем дус дип шәригать аны рөхсәт итмәй. Шәригать рөхсәт итә фақат әгәр дә нияте бар икән өйләнергә, яисә кияүгә чыгарга име, шушындый бер нияте бар икән, шушы ният белән генә аралашырга мөмкин без. Шәригать рөхсәт итә шушындый ният белән. Минемчә инде бу сорауга җавап камил булды. Монда бер нинди теге өстәмә сораулар юк, хәзрәт. Инде искә төшерәм, кадерле җәмәгать, эфирда Имам Насыйрик дигән тапшыру бара. Кемнәр әле безгә генә кушылды. Без сездән килгән сорауларга шушы студиябызда хәзрәтләребез, остазларыбыз белән җавап табарга тырышабыз. Әгәр дә әле андый сораулар калган икән, безнең динебез ул камил, бөтен тормышыбызны ала, шуңа күрә тормышыбызда нинди генә сораулар булмаска мөмкин, ялып тормагыз, җибәрегез, иншалла, аларны шушы студияда бергәләп, анализлап җавап кайтарырга тырышырбыз. Адресны гына искә төшерәм: uznaim.imam@sabaka.huzur.ru дип атала. Иншалла, шушында ясагыз, җавап кайтарырга тырышабыз. Инде дәвам итәбез, хәзрәт. Шушы темадан ерак китмичә, язганнар безгә шундый сорау: хатын-кыз яки ир-ат табибында булгандан соң тахаратны яңартырга кирәкме? Инде аңлавымча, теге мәсәлән, әгәр дә берәр төрле специальность буенча бүтән төрле җенестә кеше табылмаса, капма-каршы табибларга барырга инде бик теге сирәк очракта ярый дип әйтәләр. Ләкин менә шундый очрактан соң булдың ди шул кешедә,
тәхәрәтне яңартырга кирәкме диелгән. Әгәр дә тәхәрәтне бозмый торган гамәлләр кылалар икән, чөнки төрле ниләр бар бит врачлар. Бәлки теге ниндидер операция ясагандыр, табиб кисеп нәрсәдер, бәлки удалять иткәндер. Ул очракта тәхәрәтне яңартасың, булай яңартырга кирәк түгел. Тәхәрәтне яңартасы түгел. Мәсәлән, авылда авырып киттең, салкын тиде дигәндә берәр мәктәп баласы булсын. Фельдшерларга да тәбит инде хатын-кызларга да килде, менә теге колакларына куйдылар, тыңлап карадылар. Теге арканы, алны дигәндәй. Бездә бит инде менә кайчакта теге бутала мәсхәпләр, кемдер әйтә хатын-кыз кагылса ди, менә ялгыш түгел, тәхәрәт бозыла ди. Бәлки шул яктан да әйткәннәрдер. Бездә хатын-кыз теге ялгыш кына кагылып китсә, тәхәрәт бозыламы? Ул очракта бозылмый. Безнең Ханафи мазхабы буенча хатын-кыз тиде икән, бозылмый. Ул Пәйгамбәрбез алейһиссалам хадисеннән алына бит инде. Аны ул хадисне бөтенебез беләбез инде. Пәйгамбәрбез алейһиссалам тәхәрәт алып мәчеткә кергән бит. Мәчеткә кергәннән соң хатыны килеп ничек битенә сөртеп ала иде. Прыщ дип ничек аны? Бетчәне сыта бит инде. Бетчәне сытканнан соң Пәйгамбәрбез алейһиссалам тора да тәхәрәтне яңарта. Һәм имам Шафиғи әйтә, сорау туа, нишләп тәхәрәтне алды? Имам Шафиғи әйтә, хатын-кыз тиде ди. Шуңа күрә тәхәрәтне алмаштырды. Дөрес әйтте. Әбу Ханифа әйтә, юк, үлек белән кан чыкты. Шул сәбәпле тәхәрәтне яңартты. Икесе дә дөрес. Һәм инде Шафиғи мазхаб буенча хатын-кыз тиде икән, тәхәрәт яңарталар. Әбу Ханифа мазхаб буенча хатын-кыз тиде икән, тәхәрәтне яңартмый, әмма үлек чыкса, үлек кан белән үлек чыга икән бичәдән, ул чиракта яңартырга тиеш була. Хаҗга килгәндә инде имам Шафиғи мазхабтагы мусульманнар Әбу Ханифаның фәтвәсен алалар. Чөнки анда бит хатын-кызлар арасында да таваф кылалар, мәсәлән, тиеп китте икән, ул бит хаҗ кылганда барып тәхәрәт ала алмый, чөнки анда күпме ничә километр тәхәрәткә барырга кирәк, име? Шуңа Ханафи мазхабын алалар. Инде хәзрәт, бу сорауны әйдәгез ябыйк, чөнки кирип китсәң, хатын-кыз белән ир-ата темасын алышында да бик зур, озын тема. Әле монда сораулар күп, шуңа күрә җавап кайтарып бетерик инде, тырышыйк. Ни өчен ашар алдыннан бераз гына тоз кабып куярга кушалар? Нинди генә ашка килсәң дә, анда гадәттә хәзрәт менә сине каршыга тоз куймалы дип теге куялар да әле. Гомумән безнең татар халкында инде ул бигрәк аерым тозга бер дәрәҗә бирелә бит инде, име? Элегрәк инде ул тоз алтын нинде булган, алтын белән бергә бер рәвештә дип әйтим инде, име, бер дәрәҗәдә булган. Туз Пәйгамбәрбез алейһиссалам сөннәтеннән алынган туз кабып кую. Ризык ашар алдыннан туз кабып кую, һәм безнең әби-бабаларда да шуннан ул сөннәтне алганнар, ул гариф гадәткә керткәннәр. Ашларда да туз куябыз. Куранның бер бәрәкәте тузга сеңсен дип, шуннан соң без аны кабып куябыз, бәрәкәте эчкә дә керсен, һәм аппетитны ниндидер кирәкле булган матдәләрне ачып җибәрә ашар алдыннан. Шуңа күрә туз кабып кую безнең гариф гадәтебездә бар. Ягъни әле бу медицина ягыннан да медицина ягыннан да дөрес бер гамәл, файдалы гамәл. Һәм Пәйгамбәрбез алейһиссалам сөннәтендә дә бар шушы гамәл. Инде хәзрәт, ярак китеп булмады, хатын-кызлар темасыннан алдагы сораулар артында икән, укып китәм. Троллейбус яки автобусларда кайчак билет кирәкме дип яки юкмы дип сорау бирәләр кондукторлар. Без инде әгәр дә кирәкме дип әйтсәк, алдауда катнашкан булабызмы? Бәлки алар акчаны үзләренә калдыралардыр дигән. Ягъни без акчаны биреп, әлегендә теге билетны алмасак, демәк бит инде сатылмаган булып чыга билет чыннан да. Без алдауда катнашабызмы? Җәмәгать инде монда гомумән әгәр дә без троллейбуста барабыз, автобус, электричкада барабыз икән, билетны сатып алдык икән, билетны да алырга кирәк. Без монда бер качанда
шикләнергә тиеш түгелбез кондукторлар турында име, әмма ләкин шушындый белмим хәзер бар микән ул, элегрәк бар иде ул теге шушындый проверяющий тикшерүчеләр бар иде. Билетың бармы, юкмы дип кирип тикшереп чыгалар иде. Күргән бар әле дә. Хәзер дә бардыр име, шулай итеп тикшереп чыгалар, һәм кемнең билеты юк, аңа күпмедер штраф сугалар. Шуңа күрә шушындый хәлгә эләкмәсен өчен һичшиксез акчаңны түләдең икән, билетыңны ал, тынычлап бар. Менә иң дөресе шулай була. Гомумән, әйдәгез алайса кондукторларның үзләренә дә бер мөрәҗәгать итик инде. Кондукторларга булай эшләргә ярыймы? Ягъни синең эшкә алучы кеше әйтә, син сатасың билет бирәсең, акчасын аласың, күпме билет киткәннән карап мин беләм күпме кеше билет алганын һәм инде теге тикшерәм мәсәлән. Син сорыйсың да, теге билет сезгә кирәкме дип кеше әйтә икән, юк, кирәкми, гадәткә керде бит кайбер кешеләр. Юк, кирәкми, рәхмәт, хәер, мин чыгам типа. Акча бит алынды. Инде чыннан да, әгәр дә үз кесенә салса кондуктор, бу чакта ул гынахлымы? Һичшиксез, әгәр дә кондуктор билетны сатты, билетын бирмәде, һәм шушы акчасын кесәсенә салды икән, ул гынахка керә. Ул кешенең хакына керә. Ул эш бирүченең хакына керә. Һәм ул һичшиксез гынах була. Аның өчен җавап бирәчәк. Ахират көнендә, бәлки бүгенге көндә дә җавап бирәчәк. Шуңа күрә ул гынахка кермәскә кондуктор инде һичшиксез үз эшен дөрес эшләргә тиеш. Акчасын алырга һәм билетын бирергә тиеш. Монда инде очраклар әлбәттә теге без көндәлек тормышта күрешкәч кенә кондукторларга карата әйткәнбездер инде бу сүзләрне теге тамашачылар дөрес аңласын. Шушы сорау белән күрә генә мин дә сезгә кондуктор дип әйттем. Дөрестлектә нинди генә эштә эшләсәк тә безгә эш кушучы нинди эш йөкле икән, без инде ул эшне шулай башкара тиештер дә, нинди генә өлкәдә карамасак та дип әйтик инде. Бу мантык ягыннан да шулай, динебез ягыннан да шулай. Инде монда бер ни теге ике төрле сөйләшү юктыр. Ике төрле сөйләшү булырга тиеш тә түгел. Әмма тормышта төрле хәлләр булырга мөмкин. Кеше билет сатып алды, кондуктор нәрсәгәдер борылып киттем, борылдымы, оныттымы дигән шикелле шушындый хәлгә калса, ул барыбер акчасын бирергә тиеш була. Менә онытканым билетны бирергә, акчасы менә шушының хәтле булды. Эш бирүчегә хуҗасына дип әйтегеме, акчасын кайтарырга тиеш була. Аннан соң кызыклы бер ике очрак булды хәзрәт. Автобуска кирдем. Кондуктор миңа килмәде. Шуңа күрә теге түләм чыгып киттем дигән кешеләр дә бар иде. Әгәр дә мәсәлән кондуктор, күрәсең инде кондуктор теге башта кем беләндер сөйләшә яки кемгәдер анда әйтә, менә сез хамда чыгасыз дип. Ул сиңа килергә өлгермәде, сиңа инде чыгарга кирәк. Үзең аның янына барып, мин хәзер чыгам, түлимәр дип әйтү дөресрәкме? Әллә инде теге килмәде, ярашап киткән дип түләм чыгып китте дөресрәкме? Юк, һичшиксез ул түләргә тиеш була. Хәтта әгәр дә онытты икән, ниндидер сәбәпләр буенча түләмәсә, ул бит инде барыбер бер база дип әйтегеме, икенче юлы барганда да ике тапкыр түләсә, ул дөрес була. Барыбер Аллаһ Тәала бит инде һәрбер зәррә тузан бөртеге шикелле бер начарлык эшләсәк, аның өчен җавап бирәбез. Кеше күрдеме, аны күрмәдеме, әмма җавап безнең өстебездә. Ул кешенең хакына кергән була. Кешенең хакына керде икән, ул аны түләргә тиеш була. Инде шушы өлештә шушы җавапта дип әйтик инде кызганыч ки тапшыруны да тамамларга кирәк хәзрәт, вакытыбыз чыгып килә. Бүген монда килгән өчен, җавап кайтарган өчен сезгә зур рәхмәт әйтәбез һәм саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһу. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһу. Аллаһ разы булсын. Амин сездән дә. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, искә төшерәм, бүген безгә инде биек таулардан кадәр килгән имам мөхтәсибез Тәлгать хәзрәт Гайфуллин җавап кайтарды. Инде сез дә үзегезнең калган сорауларыгызны юллый аласыз. Узнайм у имама Сабашка хозурнук.ру дигән адреска, иншалла. Бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһу.